үсті бақшада, открытый грунт. Башта инде рассады біліп отыртасың, аның технологиялары бик ауыр, дұрысыңын айтканда, әлі мен тоже начинающий деп кіне айтайым. Шуңа көрә бик көп тырышлык керек. Кстати, холыққа шундай мөрәҗәгатым бар деп әйтим соны. Хайран кешедән шундай сүз ишеттем, ышанмыйбыз, нәрсә белән накачали бу кабакны дип. Ничем не накачала? Көндә дугаларымны укып, сыпырып, сулар сыйып, менә шулай үстердем ышанмаган кеше өчен. Все свое, да, натуральное. Вот так. И этот обязательно разрезай, да, потому что мне конкурска барасаларым бар әле. Алиса менә халык сырый. Халык сырагач, без бит халык белән эш итәбез. Безнең эшебездә тышыбыз менән бер яңалык була икән, сразу микрофон төбенә утырабыз. Ничек без бу сәхнәдә моны хәзер бүлмибез урталыга дип әйтсәк, рөхсәт итсәгез без бүләр идек. Халкым минем. Бүлеп карыйсы киләме? Кемнәр бүлә безне? Кемнәр бүлә безне, кулларыгызны күтәрегез. Аларның Бүлмибез әле барасы бар. Яхшы. Исәмсез? Бір-екі конкурсқа казанып кайтасы бар. Андан соң бүтін кіші каршында, пожалуйста, ярабыз. Бір не yok теге. Алдау yok. Җәмәгать, тагын безгә эш булды бит әле бәйбәт. Сез барып кайтыгыз, бер ничә конкурска, аннары кабакны Саба дулкыннары телерадио компаниясен алып килерсез. Без аны Ленин һәйкәле янына чыгып, халыкка да әйтеп, үзебез матур итеп камералар белән бүлербез. Булды, сөйләштек. Әйдә бирегез кулны. Рәхмәт. Аларга беренче урын премияны алдылар. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле Фадыевлар.